зур командасы бар. Мен тагын бер кат һәрберебезгә рәхмәт әйтеп, менә кичә бүген әйткән сүзләрне ул сөйләшү генә булып калмаячак. Ул безнең йөрәкләргә ятып, яңадан мәхәббәт тудырып, халкыбызга, ислам диненә хезмәт итү булсын. Һәм мин сезне һәр вакытта да чакырам, әйтәм, Татарстан белән элемтә һәр вакытта да булырга тиеш. Вакыт булган сайын, мөмкинлек булган сайын монда килик, җыелыйк, менә бу изге җирләрдә, мәркәзебез Казанда дибезме, шуңа күрә без барыбер монда кайтабыз, моннан китәбез, хезмәт кылабыз, кире кайтабыз, шуңа күрә татарларның төп йорты, без әйтәбез инде 5 миллион 300 мең татар яшәсә дә, аның 2 миллионнан артыгы Татарстанда яши, 1 миллион артыгы яши Башкортстанда. 3 миллион ярым татар, 5 миллион 300 мең менә шушы ике җумһурiyatта эшли, яши, хезмәт кыла. Шуңа күрә тагын бер кат мин чын күңелдән шушы зур бәйрәмебез белән тәбрик итәм. Һәм менә бүген хәзрәтебез дә Марат Шакирзаев әйтте. Әйдәгез әле һәрбер авылда, районда, шәһәрдә, өлкәдә хәзер без чыгарга тиеш тәкъдимнәр белән һәм менә 1100 еллыкка һәрберебез нәрсәдер булса да эшләргә тиешбез. Менә 2нче елга җыелганда син киләсең монда, әйтәсең, менә мин үземнең мәхәлләмдә, авылымда, районымда, шәһәремдә менә 1100 ел ичек менә хезмәттәшләр белән, милләттәшләр белән менә шушыны эшләп, шушы зур бәйрәмгә бүләк итеп килдем дип. Шуңа күрә сезгә барыгызга да саулык, сәламәтлек, эшебездә уңышлар, Аллаһ теләсә, яңа очрашулар да һәр вакытта да булып торсын. Җөмһүриятебез Татарстанда да һәм сез яшәп хезмәт иткән өлкәләрдә дә. Алла рәхмәт итсен. Хәерле изге эшләргә Алла Тәала тагында куәтләр бирсен. Монда татарлар гына түгел, малай татар гына түгел. Аю сез булдыра алмыйсыз. Менә дигән аягын биткән. Җыя белергә. Монда хәзер Башкортстаннан да, Астраханьдан да, Хабаровскийлардан да, менә Ямал-Ненецкийдан да, Ханты-Мансийскийлардан да, Үзбәкләрдә, Азаклар, Кыргызларда кем пешергән бер ашны сатып, бергә ашны гына пешерү түгел, Россиядә бөтен хезмәтне дә хәзер алар эшлиләр. Мәчетләребездә башлыйлар. Менә еврейский округта мәчет салып чыкканны анда 90-95% таҗиклар, Магнитогорскида 6000-дән артык таҗиклар иттерmişti. Бергә җыелыштык, бөтенебез бәндә. Бер-беребезгә туган телне саклашырга. Менә минем җанымда җыри торган җегетләр берсе таҗик, берсе үзбәк, үзара татарча сөйләшәләр. Dünya milleti Adem Aleyhisselam'ın pek zor rahmet. Şu meclislerimiz arttırsın, bereketli. Rahmet olsun. У нас один из региональных духовных управлений расположен в Ямал-Ненецком автономном округе. Сейчас почти 2000 общин. Bugün medal verirler size. Yemin şöyle getirelim В этом году там говорят, вот Сибирь, холод, мерзлота.